Балык теле. Яңгыр ява. Урам тулы күлләр, урам тулы күзләр һәм телсезләр тәгәрәшә. Алар белән мин янәшә, ләкин түгел бергә. Мин гомергә алар белән булмам. Ярдәм итсә Ходам. Яңгыр ява. Балык теле укытучысы кайтып килә. Көлә-көлә күлне тапты. Балыкларын саный акрын гына атлап. Ул безнеке түгел. Әллә каян укып кайткан сатлык күңел балык телен алып кайткан. Сатып ана телен. Балык теле. Шундый җиңел тел ул. Хәрефләре дә юк, язуы да, тарихында аның беркем белми. Кирәк түгел артык казыну да, кирәк түгел китап язу да, кирәк түгел. Ул телне өйрәнсәң, йокың татлы, тыныч шаулы күңел чиләкләрдән шиктән ашып түгел. Юлларыңда бәхет тулса, бер ни кирәк түгел. Яңгыр ява. Ә урамда балык туе бара, халык туе кадәр. Балык теле бездә. Атасыннан баласына күчә теле безгә, бөек теле безгә. Ят та түгел кебек инде. Бу тел безгә. Балык булып барабыз бит. Үзебездә.